Тиберрәк, бигерәк, көслерәк. Менә ул бүгенге спортчыларның девизы. Ярыш башланырга тора һәм бик көсөргәнешле булырга уйлай. Көсле, откыр, етез, булар барыһы ла ошо кыздар, егетләр турында. Өфөнең иң шәп спортчылары еңел атлетика беренчелеге буенча ярышка килгәннәр. Кала мәктәпләреннән барыһы 200-гә якын спортчы йыелган. Кыздар малайларның кәйфтәре шәп. Улар ярыш алдыннан төрле күнекмәләр яһыйлар. Финишыгын беренче үтеп, еңүче булырга теләйләр. Ярыш турында һөйләп кит. Ярыш алдынан без күп күнекмәләр үткәрәбез һәм ярыш алдыннан без разминка эшләйбез. Без организмда авырлыкларга әзерләйбез. Ярыш бик авыр була, ләкин мен уйлайм, еңер иң көслеһе дип. Һәм ярыштың адагында без заминка эшләп куябыз. Ни өчен еңел атлетиканы һайланың? Чөнки ул һаулыкка бик әйбәт һәм йөрәкне яхшырта, үпкәләрне зурайта. Шуңа күрә мин еңел атлетиканы һайланым. Ничек уйлайһың, бүген һин еңерһеңме? Мин уйлайм, еңерһем дип, чөнки мин бик күп ул ярышка әзерләндем һәм тырыштым. Ярышта төрле дистанциялар каралган. Яшь атлетлар 60 я 2000 метрлык юлды йөгереп, яхшы һөҗүмтәләр күрһәттеләр. Бындай ярыштарда һәр кем катнашып, үз көчен һынап карый ала. Тик еңүчеләр рәтендә торыр өчен ныклы итеп тырышырга, берничә аялдан ук әзерләнә башларга кирәк. Ошо ярышта күрһәткән казанышлары уларның берничә ел буе укытучылары менән тырышып, әзерлек алып барган эштең һөҗүмтәһе булып тора. Бу ярышка ничек әзерләндең? Мин бұл ярышқа бик тырышып әзерләндем. Анага 5 тапкыр мин спортзалга йөренем, төрле нәмәләрдә, упражненияларда эшләнем һәм күп йөгердем. Был этапта еңүгә нимә бирә? Әгәр мин бұл ярышта еңһәм, мин үземне көчле спортсмен тип тоясакмын һәм бик бәхетле һәм шат булырмын. Еңел атлетика нимәһе менән охшай? Беренчедән миңа еңел атлетика характеры ныгыта, рухи көчне зурайта. Кыздар малайдар афариндар, яхшы һөҗүмтәләр күрһәттеләр. Әйткәндәй, ошо ярыштар яй көне укучылар арасында узачак. Кала спартакиадаһы алдыннан еңел разминка гына булып тора әле. Яшь спортчыларга уңыштар теләйек. Алда тагыла бигрәк үрдәр ялларга язсын. Спортчылар һынатманлар жюри әгъзаларында һәм безне яхшы һөҗүмтәләр менән куандырдылар. Дуслар, һез дә спорт менән дуст булыгыз. Ошондай ярыштарда катнашыгыз. Шәһәр Вәлфинур, Вахит Халимов, Тау-Тау хәбәр өчен.